Тапшыруыбызны башлап, экраннар алдына бүген туган көнен каршы алучы тагын бер мөхтәрәм милләттәшебез Куликов Мәсүд Мөхәммәд Шаулын чакырып алабыз. Аны матур гомер бәйрәме белән чын күңелдән яраткан хатыны Дания, кызы Нурия, кияве Илдар, оныклары Ләйсән һәм Ислам, кызы Галия, кияве Наил, оныклары Илдар һәм Амир кытлыйлар. Тату гаиләнең нигезе ихласлык, мәхәббәт, ышаныч һәм тугрылыкта. Бер-береңне аңлап яшәгән чакта гына 33 ел бергә гомер итәргә мөмкиндер ул. Әйе, канатлар парлы булганда гына яшәү үз матурлыгы белән ачыла. Җиһанны аклыкка, сафлыкка тергән чакта, кышның февраль аенда әтиебез, сөекле ирем елда туган көнен каршылый. Ул гомере буе бер ялгызы гаиләбезнең җитешлеге өчен тырыша. Мине, хатынын бер кемдә эшкә чыгармыйча, балалар тәрбиясе белән генә шөгыльлән дия торган иде. Балаларына ул бер кайчан да авыр сүз дә әйттермәде. Беркеттәй безне бар җил давылдан саклады. Газизыбыз, син тормышыбызның тоткасы, гомерең буе барыбызны да үз канатың астында алып яши белүче чын ир, әти була белдең. Шуңа да гаиләбездә абруең һәр вакыт зур. Син дип җанатабыз, яратабыз, санлыйбыз. Рәхмәт, мең рәхмәт барысы өчен дә. Синең хезмәт сөюең, тырышлыгың, үҗәтлегең белән тормышыбыз һәр вакыт җитеш. Киләчәгебез өметле, көннәребез бәйрәмгә тиң булды. Ходай исәнлегеңнән ташламасын. Алдагы көннәребездә дә барыбызның да кадер-хөрмәтен тыеп, җиткергән тормышларыбызның рәхәтләрен күреп, балалар шатлыгында шулай матур итеп тормыш китәргә язсын иде. Асыл ирләр генә үтә алган, тигез сукмаклардан атладың. Батыр йөрәк, талмас беләк белән җил давылдан безне сакладың. Сәламәт бул, кайгы-хәсрәт күрмә, бәхетләрең булсын гомерле. Яратабыз сине. Безнең өчен син бик газиз һәм бик кадерле. Юкка гына әтиләрне имәнгә тиңләмиләр. Гаиләнең баганасы һәм терәгә тидиләр. Халык әйткән бу тапкыр сүз туры килә әти сиңа. Ярый әле синдәй уңган, әти насыйп булган миңа. Ни эшләр идек бу дөньяда син булмасаң яныбызда. Барысы өчен чын күңелдән рәхмәт сүзе җаныбызда. Әти, сиңа саулык телибез, җан тынычлыгы, шатлык, моңаюны белми торган бәхетле, матур картлык. Картайтмасын сине еллар, гомер алга барса да, өебезнең күрке булып яшә безнең арада. Чәчләрең ак, тик йөрәгең мәңге яшь булып калсын. Картлык килсә, килсен әйдә, тик кайгы картайтмасын. Телибез сиңа гел исән сау, гел яшь булып калырга, тагын бик күп туган көннәр язсын каршы алырга. Кадерле Мәсүд абый, без дә чын күңелдән бар изге теләкләргә дә кушылабыз һәм бүләккә матур җыр юллыйбыз. Yazmışыбыз бүләге синәти, өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Гомер үзәнендә синең эзләр, дәшәбезне улы юлларга, чәчләремә кырау төшкән диеп үпкәләмә әле елларга.
Алланың сиңа рәхмәте. Өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз